Hayırlı erте, ilning töp телеканалында Татарстан яңалыклары Туры эфир студиясында Чулпан Әмири безнең бүгенге чыгарылышты. Татарстанда медицина хезмәткәрләренә коронавируска каршы вакцина ясау дәвам итә. Республикага 3000-гә якын вакцина кайтарылган. Яңа һөнәрләргә өйрәнделәр. Бер-беребезгә ярдәм итик социаль проектына йомгак ясалды. Яңа елны каршылауга әзерлек бара. Буа районында да махсус осталык дәресләре оештырылды. Бу эш атнасы озынрак булачак. Күп санлы мәрәҗәгатьләр буенча Татарстанның хезмәт, халыкны эш белән тәэмин итү һәм социаль яклау министрлыгы гыйнвар аенда күпме ял көннәр булачагын аңлатты. 26 декабрь шимбә эш көне булачак, 31 декабрь ял көне буларак билгеләнде. Димәк, гыйнвар аенда 5 көнлек эш атнасында безне 31 декабрьдән 10 гыйнварга кадәр каникуллар көтә. Россиядә балаларга бер тапкыр бирелә торган түләүләр башланды. Узган атнада Владимир Путин матбугат конференциясе вакытында ярдәм чаралары турында хәбәр иткән иде. 7 яшькә кадәрге балалары булган гаиләләргә 5000 сум акча түләү каралган. Шул ук вакытта бала Россия гражданы булудан тыш ил территориясендә дә яшәргә тиеш. Яңа ел алды акчасына гаризаны элек үз балаларына 10000 сум күләмендә коронавирус түләүләрен рәсмиләштермәгән шул ук счет турындагы мәгълүматлар актуаль булмаган кешеләргә генә бирергә кирәк. Гаризаны киләсе елның 1 апрелена кадәр тапшырырга мөмкин. Быел 9 сыйныф укучылары өчен бердәм дәүләт имтиханы һәм төп имтихан гадәти срокларда узарга тиеш. Бу хакта Татарстан мәгариф һәм фән министры Илсур Хадиуллин елны йомгаклау матбугат конференциясендә белдерде. Исегезгә төшерәбез, узган ел укучылар дистанцион укыту форматы сәбәпле имтиханнарны тапшырмаган иде. Хәзерге вакытта уку процессы тиешле график буенча бара, шулай булгач йомгаклау тестын үткәрү даталарын күчерү өчен бернинди сәбәп тә юк дип белдерде Илсур Хадиуллин. Шулай ук мәктәпләрдә кайнар аш белән туклану темасы да тукталды. Хәзер бу мәсьәләгә аерым игътибар бирелә. Төшке ашны оештыруга ата-аналар контрольле булдырыла. Мәгариф системасы бүгенге көндә бер сүз әйткәндә яклауга мохтаҗ. Без аны якларга тиеш, без аны яратырга тиеш. Без аны укытучысында, баласында, әти-әнисендә, мәктәбендә, бакчасында яраткан очракта без аны bütün кимчилегенә түгел, яхшы якны күрә белү менә шул төп максат. Мин шулай уйлыйм. Татарстанда медицина хезмәткәрләренә коронавируска каршы вакцина ясау дәвам итә. Республикага 3000-гә якын Спутник В прививкасы кайтарылган. Алар башкала хастаханәләренә таратыла, 16-нчы хастаханәдә әлеге исемлеккә кергән. 16-нчы хастаханәдә медицина персоналының эш көне анкеталар тутырудан башлана. Антитәнчекләргә экспресс-тестлар ясала. Вакцина ясау алдыннан ул мәҗбүри процедура булып тора. Ә прививкалар Россиядә әзерләнгән. Эта инъекция может при пульсе покраснеть. Это нормальная местная реакция. В течение 2-3 дней. Татарстанда 3000-гә якын вакцина дозасы бар инде. Медицина хезмәткәрләренең прививка ясау кампаниясе башланды. Алар хәзер коронавирус белән көрәштә иң үзәктә. Пациентларны дәвалау өчен табиблар үзләре сәламәт булырга тиеш. Надеюсь, что антитела выработаются. Антитәнчекләр тиешле күләмдә формалашыр дип өметләнәм. Коллегаларымның пациентларның ничек авыруын күргәч, прививка ясату фикре туды. Беренче прививкадан соң 21 көн узгач, аны кабат ясатырга кирәк. Россия экспертлары хәбәр иткәнчә, Спутник препаратының нәтиҗәлелеге 95%-тан артып китә. Вакцина куркынычсыз, COVID-19-га каршы тәнчекләр эшләүне стимуллаштыра. Коронавирустан масса күләм вакцина ясауга килгәндә, Татарстан сәламәтлек саклау министрлыгында аны 2021 елның 1 кварталында башларга планлаштыралар. Нәкъ менә шул вакытта республикага прививкаларның яңа партиясе кайтарыла. Вектор фәнни үзәге тарафыннан эшләнгән тагын бер вакцинаны тикшерүләр дә дәвам итә. Ул теркәлгән инде, бәлки киләсе елда Татарстанлыларга шушы төр препаратны кулланып прививка ясый башлаулары да мөмкин. Айзилә Батырханова, Вадим Струминский, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары. Алексеевск районының Олы Тигәнәле авылында яңа мәктәп һәм балалар бакчасы ачылды. Икесе дә бер бинада урнашкан. Мәгариф учреждениеларын ачуда Татарстан Дәүләт Советы рәисе урынбасары Марат Әхмәтов катнашты. Шулай ук авылда тагын бер истәлекле вакыйга булды. Мәктәп диварына каһарман шагыйрьләр Муса Җәлил, Абдулла Баттал хөрмәтенә мемориаль такта куелды. Тантаналарга кадәр Марат Әхмәтов җирле туган якны өйрәнү музеен карады.
Тарихи фактлар, документлар, фоторәсемнәр. Алексеевск районында туып үскән шагыйрь Салик Баттал кабат каһарман Муса Җәлил янәшәсендә. Икесе дә әсирлектә фашистларга каршы яшерен көрәш алып барган, әсирлектә җәзалап үтерелгән. Хәзер туган авылы Олы Тигәнәле авылының туган якны өйрәнү музее Салик Баттал исемен йөртә. Җиңүнең 75 еллыгы елында аның шулай каһарман абыйсы Абдулла Баттал исеме яңа мәктәпкә бирелде. Мемориал тактаны ачу тантанасы яңа мәктәп һәм бакча ачуга туры килде. Тантанада Республика Дәүләт Советы рәисе орынбасары Марат Әхмәтов, шулай ук Абдулла Батталның туганы да катнашты. Әтиләр исән булсалар иде, алар моны күрсәләр иде, бик шатланыр иделәр. Барсы да инде. Әтиләр бик көткәндә шул моментна качан Салих абыйның исеме торзылачак дип, саф исеме. Абдулла Батталның инде сүз дә юк. Алар бит озак вакыт кенәшчеләр булып саналганнар. Мәктәп төзелешенә республика бюджетыннан 120 миллион сум бүлеп бирелгән. Уку йорты 80 укучыга исәпләнгән. Кунакларга уңайлы җиһазландырылган сыйныфларны, шулай ук заманча җиһазландырылган ашханәне, зур спорт залын күрсәттеләр. Көрәш киләмендә мәктәп һәм район горурлыгы, халыкара турнирларда югары казанышлар һәм җиңүләргә эрешкән спортчы тренер аерым билгеләп үтелде. Чемпионнар кечкенәдән тырышып осталыкларын чарлаган. Алар хәзерге укучыларга үрнәк. Иркен бинада бер төбе астында мәктәп кенә түгел, балалар бакчасы да урнашты. Кунаклар балаларга яңа ел бүләкләре тапшырды. Яңа агытлар залында туган телләрне өйрәнүнең мөһимлеге турында сөйләшү булды. Республикабыз яши, авылларыбызның киләчәге бар. Менә әлеге кебек мондый мәхәббәт, матур мәктәп булгач инде әле татар телебезнең дә киләчәге булыр. Оныта күрмәгез телегезне. Менә биредә өлкән буын апалар бар, күбрәк. Сез инде оныкларыгыз белән татар телендә сөйләшергә теләсәгез, алар сезгә русча әйткәндә дә сез татарча җавап бирсәгез, бәлки әле телебезнең язмышы гомерлерәк булыр. Ихлас күңелдән котлыйм менә бу матур бина белән һәм һичшиксез ышанам, биредә әйбәт тәрбия, эчтәлекле белем бирелер дип һәм республикабызның шул исәптән менә Тигәнәле авылының киләчәгенә бу бина үзенең коллективы белән игелекле хезмәт итәр дип котлыйм үзегезне. Безнең районда 5 мәктәптә белем тулысынча татар телендә бирелә. Без бу мәктәпне нәкъ менә татар телен өйрәнү буенча методик үзәк итәргә телибез. Биредәге методик тәҗрибә башка мәктәпләргә дә таратылачак. Тиздән авыл мәдәният йортында капиталь ремонтлауга керешәчәкләр. Фанис Мөхәммәтов, Инна Данилова, Рина Сахибгареев, Татарстан яңалыклары, Алексеевск районы. Авыл хуҗалыгы темасына күчәбез. Тәүлегенә 28 литрга якын сөт бирә торган сыерлар. Түбән Кама районының Ширемәт авылында шундый маллар булган кечкенә ферма эшләп килә. Аның хуҗасы Сергей Фролов. Ирод хуҗалыгын 3 ай элек ачып җибәргән, ферманың беренче уңышларын Түбән Камада хәбәрчебез Рушания Сибатова да күреп кайтты. Бу порода сыерларның сөтләре бик тәмле, майлы. Майы күп. Икененә дә күп сөтне бирәләр, 25-26, 28 литр. Гүзәлия Фролова хайваннарны җан җылысын биреп карый, тәмле итеп ашата, сава, асларын җыештыра. Хатын-кыз сөйләвенчә, сыер асрау җиңел эш түгел. Акчасын саналганы юк инде, күпме киткәне, бик күп китте. Миллионнан артык булгандыр инде. Хәзер монда 18 баш сыерга хуплаган бу мини ферма. Сауисәнчләргә ясын хәзер. Кечкенә фермаларны төзү программасы буенча Фроловлар гаиләсенә 400 меңне дәүләт бирә. Әлеге проектка 2 баш сыеры булган һәркем керә ала. Фроловларның кечкенә хуҗалыгында төп продукт ул сөт. Каймак белән эремчекне үзләре өчен генә җитештерәләр. Монда бар бездә сыроварня. Алар бездән сөт алып, сыр ясыйлар. Йогуртлар ясыйлар алар үзләренең бизнеслары инде. Без только сыерларны савып, сөт алабыз. Көненә где-то 120 литр. Кечкенә ферма эшчәнлеге белән танышырга авыл хуҗалыгы идарәсе җитәкчесе һәм авыл башлыклары да килде. Матур гына, кечкенә генә булса да, үзенә карата бер ферма төзеп куйдылар бит. Монда машина белән саву да гына бит. Тиресне дәгән чыгару, юп септигендә куйганнар бит. Поилкасы да бар. Менә мин беләм, аларның Гүзәлия белән Сергей, Гүзәлия үзе китапханәдә эшли бит. Китапханәче булып, Сергей ветврач булып эшли. Алар үзләренең семьясы белән, әти-әниләр белән бергәләп.
Билгеле булганча районда 11 мең шәхси хуҗалык бар. Тик шуларның 15% гына терлек тота икән. Чөнки бу зур тырышлыкны таләп итә, ди Альфред Нигъмәтҗанов. Фермер булырга теләүчеләргә ярдәмне җирле хакимият тә күрсәтә. Рошния Сибатова, Булат Абдельманов, Яңалыклар. Мөмкинлекләре шикле кешеләрне социаль адаптацияләү җәмгыятьтәге иң мөһим мәсьәләләрнең берсе. Бу турыда Ярдәм Милли Ислам хәйрия фонды тернәкләндерү үзәге чатырында узган бер-беребезгә ярдәм итик дип исемләнгән социаль проектна багышланган матбугат конференциясендә сөйләделәр. Тулырак алдагы язмада. Бүген алар үзләрен күпкә кыюрак хис итәләр. Залга яңа танышлары җыелган. Әле күптән түгел алар бергә 14 көнлек социаль тернәкләнү курсын узып, яңа һөнәрләргә өйрәнделәр, дәваландылар. Бер-беребезгә ярдәм итик социаль проектының максаты мөмкинлекләре шикле кешеләрне, коляскадагы терәк хәрәкәт аппараты авырулы инвалидларны һәм ДЦП диагнозлы инвалидларны бушлай тернәкләндерү курслары аша социаль адаптацияләү. Бу проект кысаларында біз 5 курс үткәрдек, һәм инде ул дәүләт тарафыннан финансланды. Ягъни грант ярдәмендә тормышка ашты. 2019 елның октябрь айында бер-беребезгә ярдәм итик проекты Россия президенты грантларының 2нче конкурсында җиңүче булган иде. Грантның күләме 4 миллион 883 мең 870 сум тәшкил итте. Ярдәм фондының белем бирү, тернәкләндерү үзәге директоры Мәликә Гыйльметдинова сүзләренчә, балалар өчен тернәкләндерү үзәкләре күп, әмма балигъ булганнан соң мөмкинлекләре шикле кешеләр өчен тернәкләндерү инфраструктурасы тарая, һәм алар үз проблемалары белән икәүдән икәү кала. Бер-беребезгә ярдәм итик проекты бик күпләргә үзләрендә ышаныч булдырырга ярдәм иткән. Дәресләр Мәликә Гыйльметдинова әзерләгән махсус методик кулланма буенча алып барыла. Программабызда безнең массаж, лечебная физкультура, шулай ук сәнгать, мәсәлән, прикладное искусство, сәнгать дәресләре дә бар. Шулай ук бик күп культурный мероприятиялар, мәдәни чараларда катнашабыз, музейларга, экскурсияларга йөртәбез. Шулай ук бик күп очрашулар үткәрәбез. Монда инде без алар кебек үк сәламәтлекләре зәгыйф булган кешеләр, ләкин тормышта нәрсәгәдер ирешкән, ниндидер нәтиҗәләргә килгән кешеләрне чакырып, аларга үрнәк иттереп куябыз. Ягъни менә шулай тормышны тагы да алга алып барырга була, күңелне күтәреп, менә шулай аларны үсендерәбез инде. Проект кысаларында Россиянең төрле төбәкләреннән 125 кеше тернәкләндерү курсын узган. Мәсәлән, Флора ханым Кадырова Мөслим районыннан килгән. Мин бик шатмын монда эләгүемә. Миңа бик ошады, әлхәмдүлилләh. Монда кешеләр бик игелекле, ярдәмчел. Һәм менә бу дәресләр, психологлар белән шөгыльләнүләр, алар бик нык күңелне күтәрә. Аннары теге үзләре инвалид булган һәм инде бүгенге көндә успешный кешеләр белән очрашулар булды. Менә алар инде безне уйландыра. Әлхәмдүлилләh. Менә шундый кешеләр булу, безгә үрнәк кешеләр булу. Безгә бик яхшы йогынты ясады инде. Еллык нәтиҗәләр ясалса да, бу проектның әле азагы түгел. Бер-беребезгә ярдәм итик проекты 2016 елдан бирле гамәлдә. Шул вакыттан бирле 400дән артык кеше уңышлы гына социаль адаптация курсын узган. Айзилә Батырханова, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары. Тиздән яңа ел җитә. Шул уңайдан балалар өчен әйтик Буа районының Әхмәт авылы мәдәният йортында да яңа ел пряникләре ясау һәм чыршы бизәү буенча мастер-класслар оештырыла башлады. Аларның берсендә хәбәрчебез дә катнашты. Бүген сезнең белән иңгирле баллык пряниклар, яңа ел пряниклар эшләячәкбез. Яңа ел пряникләре ясау өчен өстәлдә барысы да әзер. Фантазияңны эшкә җигеп, төрле фигуралар кисәсе бар. Балалар үзләре дә эшне ничек башларга икәнлеген белә. Чөнки мондый мастер-класс мәдәният йортында беренче генә үткәрелми. Көзге каникуллар вакытында укучылар биредә еш кунак булганнар. Безне Гөлназ апа баштан ук беренче көнне үк яшьтә. Без анда төрле көнне төрле әйбер эшләдек. Беренче көнне пицца пешердек, капкейк бар. Икенче көнне ул безгә күңелле статуар оештырды. Без бергәләп уеннар уйнадык. Компьютерларда кырыга күчте, телефоннарда кырыга күчте безнең. Бер нәрсә кирәкмәде, яни кашан Гөлназ апа килә, кашан безгә нәрсә үткәрә. Аннан кайткач инде бик каты күп мәгълүмат кайтадыр инде безгә.
Әзір прәннік фигуралары меште қызарған арада балалар яңа ел шыршысын бизәп қойдылар. Мәдәниет йорты мөдире Гөлназ Әмирханова сүзләренчә, егет кызлар һәр чарага бик теләп йөриләр, алар монда еш үткәрелә. Балалар да аларның әти-әнкәләре дә безгә даими булышып торалар. Рәхмәт аларга, бер әйткән эштән дә баш тартмыйлар. Теләгән әйткән эшләребезне алып үтәп баралар. Балаларын да шушылай менә шундый мастер-классларга җыеп, мәктәптән сырап менә шулай безнең клубка заталар инде алар. Бик зур рәхмәт әйтәсе килә аларга да. Авыл мәдәният йорты балалар белән генә түгел, өлкәннәр белән дә төрле юнәлешләрдә актив эш алып бара. Шул исәптән социаль шелтәрләрдә дә. Туган якларын искә алып сагынучылар шушы Instagram, социаль шелтәрләр аркылы авылның эшчәнлеге, мәдәният йортының эшчәнлеге турында һәр вакытта да алар танышып баралар. Һәм инде без күрәбез, аның эшчәнлеге белән алар һәр вакытта да канәгать. Кар бөртеге чыршы формасында булган яңа ел прәннекләрен балалар төрлечә бизәделәр. Эш барышында бәйрәм алды атмосферасына чумдылар. Алсу Сәмигуллина, Сирин Хасанов, Татарстан яңалыклары. Татарстанның каклаган казы элек-электән иң затлы һәм тәмле ризык. Әлеге милли ризык республиканың чын ит брендына әйләнсен өчен Татарстанда каклаган каз әзерләү буенча яңа рецепт уйлап тапканнар. Рецепт авторлары аны киләсе елда патентлаштырырга ниятли. Ә менә казны ничек тәмле итеп әзерләү турында башкаланың татар утары комплексында журналистларга да сөйләделәр. Деликатес экологик яктан чиста Октаныш районындагы фермер хуҗалыгында үстерелгән каздан әзерләнә. Кышларны махсус ашаталар, аннары җентекләп сайлап алалар. Каз тузлаганда эре туз алына. Туз күләме каз түшкәсеннән күбрәк булырга тиеш. Караңгы урында 30 көнгә кадәр саклана. Шуннан соң казлар туздан арындырыла һәм асылмалы халәткә озатыла. Соңгы этапларның берсе суыту камерасы. Температура режимын һәм дымлылыкны саклау иң мөһиме. Технология әлегә патентлаштырылмаган. Без моның белән яңа елдан соң шөгыльләнәчәкбез дип белдерде Казан һәм Татарстан рестораторлар һәм ательерлар ассоциациясе рәисе Зөфәр Гаязов. Дөрес әзерләнгән каз ите рубин төсенә керә. Каклаган казны мөстәкыйль ашамлык яки кабымлык сыйфатында файдаланырга була. Biz аларны bütün чын күңелдән инде эшкәртәбез. Менә бу казларны ясаганда инде без bütün күңелебезне бирәбез. Шуңа күрә безнең Татарстан кешеләре дә, безнең кунакларыбыз да бу казларны ашаганда күренеп тора. Күңел танышлыгы. Әйе, да. Жан җылысы да инде без инде безнең кулларыбыз да инде без бит инде профессионаллар. Бу казлар безнең хәләл казлар. Аларны никахларда ашарга ярый инде, бүләкләргә дә апарырга ярый. Әле күптән түгел генә татар казы Россия тәме бөтен Россия брендлары конкурсында җиңү яулады. Арктик пастиланы һәм Кострома сырын артта калдырды. Хәзер аңа стратегик миссия йөкләнгән. Милли ризыкның потенциалын тулысынча ачарга кирәк. Татарстаннан чыгарылган каз республиканың чын ит брендына әйләнеп, кибет киштәләрендә лаеклы урын алуын көтәсе генә кала. Ләлә Зайнуллина, Сергей Павлюхин, Татарстан яңалыклары. Татарстанны ил күләмендә таныткан Мөслим казы, Казан чәкчәге, Алабуга прәнеге. Вкус России брендлар конкурсында бездә җитештерелгән ашамлыклар югары бәя алды. Аш-су әзерләүдә милли традицияларыбыз гаять бай бит. Татарстан радиосының яңа көн иртәнге манзара программасында туры эфир әнә шушы темаларга багышланды. Милли сәүдә маркасы унитар предприятиесе генераль директоры Илсур Сафиуллин конкурсны оештыру, милли брендны үстерү Татарстанда җитештерелгән ашамлыкларның абруен күтәрү мөмкинлекләре турында сөйләде. Шулай ук радио тыңлаучыларның тәкъдимнәрен дә язып алды. Бүгенге актуаль әңгәмә сәхифәсе кунагына да без дә берничә сорау белән мөрәҗәгать иттек. Хәерле иртә, Илсур Миннурович. Мәртәбәле конкурсны кемнәр оештырды? Татарстан ничә төр ашамлык тәкъдим итте? Конкурсны Россиянең авыл хуҗалыгы министрлыгы һәм Россельхозбанк, Магнит предприятиеләре оештырды. Монда Россиянең рестораторлар берлеге дә катнашты. Бу конкурс регионнарда булган шул билгеле брендларны Россия күләменә чыгарып, аларны Россия халкына күрсәтү өчен эшләнгән иде.
Кайсы бренд, ягъни ашамлыкларга өстенлек бирелде? Татарстаннан 20ләп продукция берілген еді. Мұнда тағын бір қат айтып кетерге керек. Продукция конкурсы түгіл, бұл брендлар конкурсы еді. Чүнки бір бренд астында бик көп продукция қатнаша ала. Мұнда біздің республикадан берілген брендлар арасында екі бренд резлі орындарын алдылар. Аның бірісі бірінші өзінің номинациясында бірінші орын алды Татарстан татар қақлаған қазы. Екінші орынды өзінің номинациясында алды Қазан чекшегі. Шол вақытта белгіленіп өтілді Татарстанның Қазан қазылығы. Ол өзінің номинациясында 5-ші орын алған еді. Аңар белгілеп өттілер, бұл бек яқшы өзінде төбекте таралған продукция деп. Келешекте конкурсның масштабын кеңейту көздә тотыламы? Татарстанда да һәр төбәкнең үз бренды, үзенә генә хас ашамлыклары да бар бит. Әлбәттә, менә бу беренче конкурс булды, икенче конкурс икенче елга булырга тиеш. Без аңар инде бу булган ялгышларны, булган біздің өзіміздің опытны иске алып, менә бүгінде әйтеп кеттілер апалар, тыңлаушылар, аларның фикерлерін иске алып, әзірленешек біз бұл конкурсқа. Мұнда бізге әйтілген тәқдимлер, алар барсыдағын бек қызықлы, біз аларны келешекте қолданырбыз деп білем. Татарстан қазы турында сөйлейбіз екен, ол біз башта Татарстан жетістірушілері арасында бұл конкурсны уздырып, аннан соң енді ең яқшысын сайлап алып, аны Татарстан қазы дәрежесіне көтеріп, Россияда тәқдим етерге тиіс болабыз. Сіз яңа ел табынынан нинди ашамлыклар қойырға тәқдим етер едіңіз? Һәр бір Татарстан олардың семьясында, өстелінде қаз болырға тиіш. Барыбыздың да ауылдан шыққан кішілер, татарлардың көбісі, алар қаз білен өстелер, қаз енді жаңа ел азығы болып тұра. Әлбәтте енді чек-чек болырға тиіш. Чек-чекні біз бұл конкурсқа бергенде, анда аның тарихын көрсетірге керек еді. Біз аны көрсеткенде айттық, Шек-шек ол бірдәмлікні көрсетті. Барыңызда есен сау болыңыз, істерлеріңіз мол болсын, әр бір ятқа имелік, бақыт келсін. Илсур Миннурович, әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт. Бүгінгі актуаль әңгәмә сәхифәсе қунағы Милли сәүдә маркасы унитар предприятиясы генераль директоры Илсур Сафиуллин иде. Хөрмәтле телевизор караучылар, әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Шулпан Әмири бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Сау сәламәт булыгыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Иртәгә шул ук вакытта, иртәнге сәгать 9-да очрашырбыз.